Сәлем, малайлар, кызлар. Хәзер без сезнең белән кешенең тугры дустын ясарбыз. Кем икән ул? Беләсезме? Ул эт дуслар. Әйдәгез бергәләп иҗат итик. Бүген безгә кызгылт сары, көрән, кара һәм ак төсле пластилин кирәк булыр. Өчле агач таякчык белән пластик стек, ягъни пластилинны кисү өчен кулланыла торган җайланманы да әзерләп куйык. Син шулай ук теш чистарткыч агач таякчык куллана аласың. Афәрин, дустым. Ясау җиңелрәк булсын өчен, әйдә башта этебезгә исем уйлап табыйк. Минем пластилин дустымның исеме Май булачак. Ә син үзетеңә башка төрле исем куша аласың. Башлыйк. Кызгылт сары пластилинны бүлеп алабыз, калын пуйчык ясыйбыз. Аның өсте таррак, ә асты киңрәк булырга тиеш. Бу этебезнең гәүдәсе булыр. Этләр күп төрле була. Зур һәм кечкенә, озын һәм кыска йонлы, аларның әле җитдиләре һәм уйнарга яратучылары да була. Безнең сын нәкъ син теләгәнчә булачак. Дөньяда 703 эт тукымы бар икән. Аның гәүдәсен менә шушылай итеп түгәрәкләп ясарга кирәк. Шәп. Аннары детальны кәгазь битенә ябыштырабыз. Аннан соң кызгылт сары пластилиннан тагын бер кисәк бүлеп алабыз да, нечкә генә буйчык ясыйбыз. Бу сынның койрыгы булачак. Ул озын, ә аның һәр очы нечкә булырга тиеш. Аннары койрыкның уртасыннан менә шушылай итеп бүләбез һәм ябыштырып куябыз. Булды. Эт койрыгы аның 100дән артык хисен, шатлыгын да, ачуын да, борчуын да белдерергә мөмкин икән. Ярый, дәвам итик. Безгә тагын кызгылт сары пластилин кирәк булачак. Менә шушындый кисәк алып, аны икегә бүләбез. Аннары буйчыклар һәм кишергә охшаган детальләр ясыйбыз. Аның өчен буйчыкның бер башына катырак басырга кирәк. Аннары килеп чыккан тәпиләрне этнең гәүдәсенә беркетәбез. Тар башын гәүдәгә ябыштыр, киңрәк башын сынның эченә куй. Менә шулай. Икенчесен. Булды. Менә хәзер этебез эшен сыпыра кебек. Шәп. Аннары пластилин дустыбызның арткы тәпиләрен ясыйк. 2 шарчык бүлеп алабыз. Берсен тип-тигез шарчык килеп чыксын өчен бармакларыбыз белән тәгәрәтәбез. Һәр детальны ясаганда игътибарлы бул, дустым. Бу детальны гәүдәсенең астына беркетәбез. Бармагың белән тәпигә басып куй. Менә шулай итеп. Менә тәпиләребез әзер. Этләр йонының төсе һәм рәсеме бик күп төрле була ала икән. Минем Май кызгылт сары төсле. Ә син этеңне үзең теләгән төстән ясый аласың. Бу бик күңелле, шулай бит, дустым. Ләкин этләр үзләре төс айыра белмиләр икән. Кызгылт сары пластилиныбыз күп әле. Шәп, хәзер калган материалдан озынча шарчык ясыйбыз. Ул бераз гына су мәчесен хәтерләтергә тиеш. Бу Майның башы. Аннары бармакларың белән ясыйт һәм тигезлә, гәүдәсенә ябыштырдык. Минем арттан кабатла. Бик матур килеп чыга, искиткеч. Ә син этләрнең без ишетә алмаган ультра тавышны ишетә алганнарын белә идеңме? Аларның ишетү сәләте кешенекеннән 10 мәртәбәгә яхшырак. Әйдәгез хәзер этебезнең колакларын ясыйк. Көрән пластилинны 2гә бүл. Майның колаклары озын, кабарынкы булачак. Ничек уйлыйсың? Алар нәрсәгә охшаган икән? Ясы тамчыларгамы? Әйе. Беренче детальны ясап, читкә алып куйганнан соң икенчесен ясыйбыз. Аларны бер-бер артлы башка беркетәбез һәм кырыйларын өскә бүгеп куярбыз. Я? Булды? Менә шулай. Ябыштырабыз. Менә нинди матур кулаклар килеп чыкты. Әйтерсең, Май безне күреп шатланып каршыбызга йөгерә. Ә аның колаклары җилфер диләр. Шәп бит, әйеме, дустым? Аннары ак пластилинны 2гә бүләбез, алардан шарчыклар ясыйбыз да Май йөзендәге кечкенә генә чокырларга ябыштырабыз. Безнең дустыбызга күзләр бик кирәк булачак. Мәсәлән, Яңа Зеландиядә
машина йөртер өчен. Әйе, ул илдә шундый тәҗрибә үткәргәннәр. Этләр руль артына утырып, машина йөртеп караганнар. Кызык бит, әйеме, дустым? Этләр чыннан да бик акыллы икән. Дәвам итик. Крем пластилиннан озынча буйчык ясыйбыз. Ул туры һәм тигез булырга тиеш. Бу эштә сиңа кәгазь бите ярдәм итәр. Аны менә шушылай итеп тәгәрәтәбез. Хәзер инде урталай бүклә, бераз әйләндер һәм кырыйларын ябыштырып чык. Бу сыныбызның авызы булачак. Аны эт йөзенең уң ягына ябыштыр. Булды. Безнең кара төсле пластилиныбыз калды. Ул сынның иң мөһим детальләрен, күз караларын һәм кашларын ясар өчен кирәк. 2 кечкенә генә шарчык ясап, аларны алып куеп тор. Менә бу пластилинны 2гә бүләбез һәм киң буйчыклар ясыйбыз. Кырыйларын тигездә дә күзләр өстенә ябыштыр. Өлгерәсеңме, дустым? Менә шулай. Бетерәбез. Һәм инде ябыштырып куябыз. Менә шулай тигезләп җибәрәбез дә, булды. Бик матур килеп чыга. Икенчесе. Булды. Хәзер безгә нинди корал кирәк булыр икән, дустым? Дөрес, очлы башлы таякчык. Аның ярдәмендә күз каралары өчен тишекләр ясыйбыз. Аннары шул тишекләргә алдан әзерләнгән шарчыкларны ябыштырабыз. Этнең бурны да булырга тиеш, шулай бит? Шул бурны белән ул һәрбер исне сизә һәм туганнарын да аера ала икән. Эт бурнының изе кабатланмый икән, дуслар. Ягъни дөньяда бер төрле изле 2 эт бурны юк икән. Бер шарчык ясыйбыз да, аны ябыштырабыз. Менә шулай. Хәзер таякчык белән бурын тишекләрен ясыйбыз һәм сынны бизибез. Менә булды. Пластик стек белән тиресенә рәсемнәр ясыйбыз. Кулаклары, койрыгы, тәпиләре йонлач булырга тиеш. Кешенең иң тугры дусты этнең сыны. Әзер, дустым. Әфәрин, кызлар, малайлар. Шаян пластилин тапшыруның чыгарылышын карамый калмагыз, ярыймы? Киләсе тапшыруда без сезнең белән күрешербез. Әлегә хуш-хуш.